15 театр. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Гөргөри кияүләре. Авыл эте Акбай. Диләфрүз Ремейк. Җан кисәккәем. Мулла. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры. Төш. Бүген Туфан абыйның 80 еллыгына тууына 80 ел тулу уңаеннан уздырыла торган театраль декаданың тәмамлануына багышланган кичә безнең. Туфан абый чынлап та аның тормышы, аның иҗаты, аның йөрәге, тәне театрыбыз белән, безнең татар милли театры белән бәйле, әлбәттә шулай. Һәм менә 15 театр, егермедән артык спектакль куеп, шундый зур нәтиҗәле чара оештыру, ул чынлап та бик зур, безнең барыбыз өчен дә бик зур вакыйга. Һәм менә моннан өч ел элек Туфан ага фани дөньядан киткәннән соң, аның менә шушы өченче гомере, халык хәтерендәге гомере башланды. Һәм аның бу гомере үзе бу дөньяда булгандагы гомереннән дә кызыклырак һәм, һичшиксез, дистәләгән, йөзләгән мәртәбә озаграк булыр дип ышанам. Татар халкында, татар халкында гына түгел, башка бик күп халыкларда Туфан Миңнуллинның исемен ишетмәгән, аның иҗаты белән таныш булмаган, аның әсәрләрен укымаган яисә аның әсәрләре буенча куелган спектакльләрне карамаган кеше бик сирәктер. Монысы инде бөтенебезгә дә Билгеле нәрсә. Әмма ләкин әле Туфан Миңнуллинның сез белмәгән бик күп серләре бар. Бу хакта әле без киләчәктә язырбыз, бу хакта әле сөйләрбез. Ул шул кадәр киң колачлы, искиткеч бай күңелле шәхес иде. Кая гына барса да, Туфан агай үзенең чын татар халкының чын шәхесе, затлы улы буларак бөтен кешенең дә күңеленә кереп калды. Туфанны без бүген җәмәгать язган мул драматургиясе өчен менә гаҗәеп камил робагыйлары һәм җәмәгать эшлеклесе, депутат булып кыю әйткән сүзләре белән искә алабыз. Кайчандыр яшьлегендә төзәтә алмаслык хата эшләгән кеше әти. Ул аның өчен гомере буе өзгәләнеп яшәде һәм башкаларның шушы хатаны эшләмәүләрен, аларны булдырмауны теләп, ул аны әсәрләрендә дә язды, сәяси эшчәнлегендә дә әйтеп торды. Катнаш никах бәлаләре, ата-аналарның балаларына ана телен өйрәтмәүләре ул аны чын-чынлап борчыды. Ул бу турыда язды, әйтте. Һәм сез аны, кадерле тамашачылар, Туфан Миңнуллинның, минем әтиемнең васыяте итеп кабул итегез. Әйе, әти исән булса, ул бу урында ултырыр иде. Туфанның бәреп әйтә торган сүзеннән шөлләүче эреле-ваклы начальство чабышып җөрер иде. Инде билгелерәк кеше янында ышкылып берәр файдасы тимәсме дип йөрүчеләр күзгә чалыну ягын карарлар иде. Юбилейга килгән зур түрәнең урыны никадәр югары булуына карап, юбилярның дәрәҗәсен исәпләүчеләр чыш-пыш килерләр иде. Аллага шөкер, моңсу булса да, ичмасам бу ыгы-зыгысы юк. Бәйрәм моңсу да, күңелле дә. Күңелле, чөнки бу туган көн бәйрәме. Туган көндә бүләк бирешү гадәте бар бит. Камаллылар әти өчен иң зур бүләк әзерләделәр дип уйлыйм мин. Менә элек бар иде без үскәндә Ленин и партия близнецы и братья дигән сүз. Менә Туфан белән Академия театры близнецы братья иде. Туфан белән гомумән татар театры близнецы братья. Мин Академия театры дип әйттем. Бөтен бөтен театрлардан пьесалар бара. Бу татарның Менә бүгенге без күргән, без аралашкан бердәнбер биек драматург да.